Исәнмез, кадерле укучылар. Су молекуласы 2 водород атомынан һәм 1 кислород атомынан тора. Дәфтәргә язган вакытта без аны сезнең белән H2O дип язабыз. H2O химик формула. Безнең дәресебезнең темасы химик формулалар һәм чагыштырма молекуляр масса. Безнең дәресебезнең максаты, димәк, бүгенге дәрестә без сезнең химик формулалар, индекс, коэффициент, матдәнең сыйфат һәм микъдар составын нәрсә аңлатканны өйрәнәчәкбез һәм чагыштырма молекуляр масса исәпләргә өйрәнәчәкбез. Әйдәгез H2SO4 формуласын карап үтәбез. H2SO4 формуласында матдәнең микъдар составы 2 водород атомынан тора, 1 күкерт атомынан тора һәм 4 кислород атомынан тора. Әгәр сыйфат составын карасак, водород, күкерт һәм кислород атомнарынан торганын күрәчәкбез. Индекс берилгән матдә составына химик элементларның ничә атом алынганлыгын күрсәтә. 2 атом белән йөрүче гади матдәләрдә кислород, водород, хлор һәм башка гади матдәләрне H2, O2, хлор 2 дип язабыз. Әгәр берничә молекуланы күрсәтергә кирәк булса, ул вакытта химик формула алдына коэффициент дип аталучы тиешле цифрны куялар. Слайдка карап алыйк, укучылар. H2O5, 5 алюминий хлор H, 2 феррум SO4. Демәк, H, 5, 2 алар алга куелганнар коэффициент дип атала. Химик формулалардагы берле индексын, химик символлар, формулалар алдындагы берле коэффициентын язмыйлар. Мисаллар карап үтегәдәгез. H2 1 водород молекуласы, аның составына 2 водород атомы керә. HO2 H кислород молекуласы, аның составына 1 молекуланы алсак, 2 кислород атомы керә. 5 CO2 5 углерод 4 оксиды молекуласы, 1 углерод 4 оксиды молекуласы составына 1 углерод атомы һәм 5 кислород атомы керә. Химик формула матдә нинди элемент атомнарынан торганын, ягъни матдәнең сыйфат составын һәм бу элемент атомнарының нинди чагыштырмада булуын, ягъни матдәнең микъдар составын күрсәтә. Су молекуласының сыйфат составын карап үтик. Су молекуласы водород һәм кислород атомнарынан тора. Әгәр дә микъдар составын карап алсак, су молекуласы 2 водород атомынан һәм 1 кислород атомынан тора. Әйдәгез, кадерле укучылар, хәзер без сезнең белән чагыштырма молекуляр масса исәпләргә өйрәнәбез. Матдәнең чагыштырма молекуляр массасы берилгән матдәнең молекуляр массасы 12 масса атом берәмлеге булган углерод атом массасының 12дән 1 өлешеннән ничә тапкыр зуррак булуын күрсәтә. Әйдәгез, укучылар, хәзер H2SO4 молекуласының чагыштырма молекуляр массын исәпләп алабыз. Безгә биргән H2SO4, табырга кирәк аның чагыштырма молекуляр массын. Дмитрий Иванович Медведев период системасыннан карап без сезнең белән водород, күкерт һәм кислородның чагыштырма атом массаларын эзләп табабыз. Водородның чагыштырма атом массы 1-гә тигез, кислородның чагыштырма атом массы 16, күкертнең чагыштырма атом массы 32. Димәк, аны исәпләр өчен MR H2SO4 тигез була 2ARH. Ни өчен 2-ле? Чөнки Менделеев таблицасында атом массы 1, 2 атом алынган, шуңа күрә 2-не тапкырлыйбыз 1-гә. Плюс ARS плюс 4ARO. Шулай итеп исәпләп чыгарабыз һәм аның чагыштырма атом массы 98 килеп чыга. Матдәнең химик формуласы буенча аның сыйфат составын, микъдар составын, чагыштырма молекуляр массын, аның исемен алдан әйтеп белергә була. Әйдәгез, таблицага күчереп алабыз. Безгә су һәм сульфат кислотасы молекулалары бирелгән. Сульфат кислотасы молекуласын сезнең белән бергәләп тикшереп алыйк. Матдәнең химик формуласы H2SO4, матдәнең исеме сульфат кислотасы, аның чагыштырма молекуляр массы 98. Сульфат кислотасының сыйфат составын карасак, сульфат кислотасы водород, күкерт һәм кислород атомнарынан тора. Әгәр дә микъдар составын карап үтсәк, без сезнең белән 2 водород атомы, 1 күкерт һәм 4 кислород атомыннан тора. Чагыштырмасын карап алыйк. 2MH чагыштырган MS чагыштырган MO тигез була 2 чагыштырам 32 чагыштырам 64. Димәк, алар безнең 2х каршы, димәк, чагыштырмасы килеп чыга 1 чагыштырам 16 чагыштырам 32. Молекуляр булмаган химик төзелеше матдәләрнең химик формулалары, мәсәлән, феррум S молекула составын тасвирламый, ә бары тик бирелгән матдәне барлыкка китергән элементларның чагыштырмасын күрсәтә. Минем кулымда натрий хлоридының кристаллик шелтәре. Игътибар белән карасак, анда натрий ионнары һәм хлор ионнарыннан тора. Бер хлор ионын күршедә 6 натрий ионы уратып алган. Әгәр дә натрий ионын карасак, бер натрий ионын күршедә 6 хлор ионы уратып алган. Димәк, бер натрийга бер хлор ионы туры килә дигәнне аңлата. Язмача без аны натрий хлор дип язабыз. Молекуляр булмаган төзелеше матдәләрне формула дип түгел, формула берәмлеге дип атау дөресрәк булыр. Бу очракта MR зурлыгы чагыштырма молекуляр масса дип түгел,
ә чагыштырма формула масса дип аталырга тиеш. Ләкин еш кына традиция буенча чагыштырма молекуляр масса әйтемен молекуляр булмаган төзелешле матдәләргә карата да кулланалар. Кадерле укучылар, бүгенге дәрестә без сезнең белән индекс, коэффициент, химик формулалар, матдәнең сыйфат һәм микъдар составы турында танышып үттек һәм чагыштырма молекуляр масса исәпләргә өйрәндек.